Камал театры да яңа сезонга әзерләнә. Аларның эшчәнлеге белән хәбәрчебез Лилия Гыйззәтуллина танышып кайтты. Татарстанның мәдәни тормышы акрынлап үз җаена кайта башлады. Тамашачылар өчен беренчеләрдән булып музейлар ачылды. Чиратта театрлар. Бер атна элек озак яллардан соң Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының труппасы да очрашты. Әлегә гадәти булмаган форматта. 21 августта башлап җибәрәбез. Гадәттәгечә зәңгәр белән түгел, чөнки беләсездер, зәңгәр бөтен труппа катнаша, бөтен артистлар катнаша. Шуңа күрә әле барыбер шул эпидемиологическая ситуация. Без ахырга хәтле белеп бетермибез, шуңа күрә без сакларга тырышабыз үзебезнең артистларыбызны да. Чөнки зәңгәр әйтәм, бөтен коллектив катнаша. Спектакльләр атнасына 3-4 тапкыр ярым тулган залларда узачак. Якын арада Роспотребнадзор төгәлрәк тәкъдимнәр белән чыгарга тиеш. Яңа 115 сезонның беренче премьерасы Илгиз Зәйниевның пьесасы буенча куелачак «Өйләнәм» тат спектакле. Ул 5 ай элек куелырга тиеш булган, әмма пандемия үз таләпләрен куя. Бүген театрның цехларында эш кайный, премьерага соңгы әзерлек эшләре бара. Ул 11 сентябрьгә көтелә. Спектакль өстендә эш актерский һәм режиссерский яктан гына түгел, башка цехлар белән дә эшләнә. Ул тегү цехында, монтировочный цех, звук, свет цехлары, аны колоссально аның өстендә эшлиләр. Сейчас мы работаем над спектаклем «Илянам». Вот у нас эскизы. Здесь уже показаны, какие ткани, на что, какие костюмы будут. Здесь есть разные костюмы, и современные, и немножко такие сценические, театральные, яркие. Премьералар моның белән генә бетми. Камал театрның 7 ноябрь традициясына пандемия аяк чалмас дип ышанасы килә. 7 ноябрьдә Артур Шайдуллин дигән яшь драматургның «Сагынырсызмы» дигән әсәрне без шулай ук традиция буенча 7 ноябрьдә Марсель Сәлимҗанов туган көнендә тамашачыга тәкъдим итәчәкбез. Театрда бу сезон үзенчәлекле булыр диләр һәм түземсезләнеп тамашачылар белән очрашуны көтәләр.